Рәмзия ханымның бала чагы Татарстанда Койбыш районының Мөрәле авылында уза. Музыкага һәм сәхнәгә мәхәббәт аңа кичкенәдән үк юлдаш. Анда инде менә шул гармоннар, ниләр белән нитеп уйнап, кем әйткәндәй, миннән башка бер бәйрәм үтми иде. Сайлаулар дисеңме, жаңа җыллармы, мәктәптә укыганда, хәтта мин уйнап утыра идем. Укытучыбыз Рәмзия, гармонны ал, хәзер менә физкультура ясарга син уйныйсың, мәктәптәге үзебезнең класстагы балалар упражнение ясыйлар. Мәктәпне тәмамлагач, ул Үзбәкстанга күчә һәм монда музыкаль эшчәнлеген дәвам итә. Бекабат шәһәрендә яшәп, ул ел сайын сабантуйлар, төрле чаралар, шул исәптән үзенең концертларында оештыра. 1997 елда аның тырышлыгын бәяләп, көтелмәгән бүләк тапшыралар. Шул Бегаваттагы эшләрем заяга китмәде дип, Худайга шөкер, шуңарга куандым мин. Үзебезнең хакимият үзе юл керәсен түләп, ул якка да бу якка да икенче бөтен дөнья конгрессына җибәрделәр. Шуңарга шатландым. Анда мин очраштым ди белән Фәрида Кудашева белән дә очраштым. Мостай Кәримов белән дә. Әле Мостай Кәримов миңа үзенең китабын бүләк итте. Рамил Чурагулов үзенең китапларын бүләк итте. Шулай иттереп, анда мин бик матургына иттереп күңел күтәреп кайттым. Яшьлек ансамбленең әгъзасы буларак ул яшь башкаручыларга татар халык җырларын өйрәтә, аларда татар мәдәниятенә мәхәббәт тәрбияли. 2007 елда Рәмзия Бикбулатованы Бухара шәһәренә зур татар концерты үткәрергә чакыралар. 3,5 сәгать үзем шигырь сөйләдем, үзем укыдым, үзем җырладым. Аннан халык тегеннән бирәләр, шундый җырны җырлагыз әле дип берничә кәгазьләре әлдә бар әле. Рәмзия ханым шундый җырны җырлагыз әле. Мәйтәм, сез минем белән җырласагыз, җырлыйбыз. Шулай итеп алгарак барып, дитеп кем әйткәнди, шул халык белән, тамашачы белән бергә шул итеп җырлыйдык. 2016 елда Рәмзия ханым Үзбәкстанның башка татар артистлары белән бергә Казанга гастрольләргә бара. Киң күңелле, кунакчыл Татарстан халкы аны таң калдыра. Ул инде онытылмаслык хисләр. Ну, анда миңа чәчәкләр бирделәр. Мен әйтәм, сәхнәдә җырлап җибәрәм инде, үземнең эчемнән генә әйтәмен. 9-мы, 10-мы букет. Шундый рәхәт булды. Фердинанд Салахов бер зур букет беренче чыгарып бирде. Фердинанд Фәтхи, артистлар бит инде, халык артистлары. Миңа шуны кадәр мин дулкынланып нидеп киттем, мин әйтәмен, дижәли минем тавышым шулай, чынлап та әйтәм, аларга ошады икән дип. Очрашуыбыз ахырында җырчы ханым үзенең сәхнәдәше белән бергә татарлар тапшыруының тамашачылары өчен истәлекле бүләк ясады. Гөлия Садыкова, Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Үзбәкстан Республикасы.